Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Дәвам итәбез Аллаһ Тәгаләнең исемнәре үтәбез. Бүген без берничә исем алган идек. Аллаһ исеме, Ар-Рахман исеме, Ар-Рахим, Аль-Малик, Аль-Куддус, Әс-Сәлам исеме алдык, Аль-Му'мину, Аль-Мухәймину, Аль-Газизу, Аль-Җәббар. Хәзер алабыз Аль-Мутәкәббир. Әл-Мутәкәббир дигән сүз Аллаһ Тәгалә олуглык, биеклек, өстенлек һәм югарылык иясе. Менә Аллаһ Тәгалә олуглык, биеклек, өстенлек һәм югарылык иясе. Әл-Халику исеме бар Аллаһ Тәгаләнең. Аллаһ Тәгалә галәмдәге бөтен нәрсәне юктан бар итүче, барча галәмне яратучы. Аллаһ Тәгалә бөтен галәмне бар кылды. Җир шарын бар кылды, кояшны бар кылды, бөтен космосны бар кылды, безне бар, бар кылды. Менә Аллаһ Тәгаләнең исеме Әл-Халик дигән. Әл-Бариу, Аллаһ Тәгаләнең исеме бар. Аллаһ Тәгалә һәр нәрсәнең үрнәге, охшашы булмаган итеп бар итүче. Менә Аллаһ Тәгалә һәр нәрсәнең үрнәге, охшашы булмаган итеп бар итүче. Әл-Мусаввиру. Аллаһ Тәгалә яраткан һәр барлыкка аерым бер үзен үзенчәлек сурәт бирүче. Аллаһ Тәгалә безгә һәр бер кешегә ана карынында үзенең сурәтен бирде. Шулай ук бөтен малларга да, хайваннарга да үзенең сурәтен бирә. Менә бу сурәтне бирүче Аллаһ Тәгалә. Әл-Мусаввир. Әл-Гаффару, Аллаһ Тәгалә гөнаһ хаталарны ярлыкаучы зат. Кешедә дә андый сыйфат бар, әмма Аллаһ Тәгалә гөнаһларны, хаталарны гафу итә. Мәсәлән, безгә берәр кеше бер тапкыр начарлык кылды икән, ике тапкыр начарлык кылды, ун тапкыр начарлык кылды, 20 тапкыр, 100 тапкыр. Без аны гафу итә алабыз микән? Ә Аллаһ Тәгалә күпме генә гөнаһ кылмасын, бөтенесен гафу итә. Иллә дә мәгәр Аллаһ Тәгалә әйтә, ширкне гафу итмим дигән. Ширк Аллаһ Тәгалә тиңдәш кылуны инде. Аны да гафу итә, әгәр дә кеше Аллаһтан гафу сораса. Аль-Каххару, Аллаһ Тәгалә юк итүче, һәлак итүче, бөтен көчләрдән дә өстен, бөтен нәрсәгә дә көче җитүче зат. Менә моңа хәзер искә төште хәзер Әл-Гаффар дигән исеме бер кыйса искә төште. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, Аллаһ Тәгаләнең гафу итүе буенча инде. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, элекке заманда ди, бер кеше яшәгән ди. Ул 99 кешене үтергән. И аның йөрәге борчылган инде. Аңар тәүбә кыласы килгән, Аллаһ Тәгаләдән гафу сорасы килгән, әмма белмәгән ничек моны эшләргә инде. Аның гыйлеме юк. И ул сораштырган кешеләрдән берәр кеше белгән кеше юк микән дип, миңа мине Аллаһ Тәгалә гафу итәр микән дип инде. Аңа күрсәткәннәр бер монахны. Монах инде ул көне төне Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кыла дип әйтәбез. Ягъни үзен үзен гыйбадәткә Аллаһка биргән, бирелгән гомер буе. Шушы монах янына килә дә и сорый, мин 99 кешене үтердем ди, миңа Аллаһ мине Аллаһ Тәгалә гафу итәр микән ди. Монах әйтә, юк ди, Аллаһ Тәгалә сине гафу итмәс ди. И бу кеше ала да шушы кешене үтерә. И бу йөзгә тула. Яннары тагын берәр кеше эзли башлагач, берәр нинди гыйлемле кеше юк микән дип, аның тәүбә кыласы килә бит инде, аның йөрәге борчыла. Аңар күрсәтә дә икенче кешегә ул гыйлемле кеше була. И шушы гыйлемле кеше янына килә дә әйтә, мин 100 кешене үтердем ди, миңа миңа тәүбә бармы ди. Мине Аллаһ Тәгалә гафу итәр микән ди. Бу гыйлемле бит инде. Ул әйтә, ничә булмасын ди, бар ди. Аллаһ Тәгалә сине гафу итәр ди, иншаллаһ. Но син монда яшәмә ди, син икенче җиргә кит ди. Шушы икенче җиргә бар ди, анда изгеләр яшиләр ди. Аллаһка гыйбадәт кылучылар яшиләр ди. Шушы җирдә син калма ди, бар шушы бар теге җиргә бар ди. И бу китте икенче җиргә, кайда Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылалар. И нәкъ уртасында үлеп китә, моңа үлем фәрештәсе килә. И әмма Мухаммад саллаллаху әйтте, монда ике тарафтан фәрештә килә. Рәхмәт фәрештәләре килә һәм газап фәрештәләре килә. Кайсысы җанны алырга микән дип инде. Газап фәрештәләре әйтәләр, моның бер нинди дә яхшылыгы юк дип, юк, рәхмәт фәрештәләре әйтәләр, бар ди. Ул бит инде тәүбә кылды. Кайсы җанны алырга белмиләр. Һәм Аллаһ Тәгалә өченче фәрештәне җибәрә адәми рәвештә. Шушы фәрештә килә дә әйтә, үлчәгез, ди, җирне, ди. Кайсы якка якынрак, ди, шул фәрештәләр аны җаны алсыннар, ди. Ә ул уртада үлгән була инде. И Аллаһ Тәгалә әз генә генә бер кул чуагына якынайта изгеләр җиренә. И рәхмәт фәрештәләр моны җаны алалар, Аллаһ Тәгалә аның гөнаһларын гафу итә. Ягъни, бу нәрсә дигән сүз, бу хәдисне дөрес аңларга кирәк, кемдер әйтергә мөмкин, ничә инде шул хәлдә кешене үтереп, Аллаһ Тәгалә моны гафу итте микән дип. Моңа бит инде бернинди тәүбә юк, бернинди гафу юк. Шул хәтле кеше үтереп. Юк, без үзебезне Аллаһ белән чагыштырмыйк. Аллаһ Тәгалә белән үзебезне чагыштырмыйк. Аллаһ Тәгалә икенче төрле безне как бы судить итә. Әгәр дә, мәсәлән, представим, әгәр дә Аллаһ Тәгалә моны тәүбә итмәсә, тәүбәне, тәүбәне кабул итмәсә, ул дальше китәр иде кешеләрне үтерергә. Ул аның белән туктамас иде. Аның может 200 гә тулыр иде, 300 гә тулыр иде. Ә монда тәүбә булгач, ул аннан туктады, үкенде, Аллаһ Тәгалә аны гафу итте гөнаһасын инде. Бу хәдис әйтелми, то что шул хәдис кеше үтерәм дә хәзер тәүбә кылам да, мине Аллаһ Тәгалә гафу итә ди. Ал бу хәдис аны анатмый. Бу хәдисне аната синең җаның пока тәндә бар икән, пока чыкмады икән, Аллаһ Тәгалә синең гөнаһларыңны гафу итә. Нинди генә гөнаһлары булмасын. И хәтта бер хәдистә килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм хәдисендә килә, кыямәт көнендә бер кешене алып килерләр, Аның тау-тау гөнаһлары булыр. Бик күп гөнаһлар булыр. И Аллаһ Тәгалә аннан сорар, синең берәр ни изгелеге бармы соң дип. Аллаһ Тәгалә бирә инде. Ул карар, карар да юк дип әйтә, мин бер изгелек юк. Моны бит инде тамка хәзер барырга тиеш бит инде хәзер, җәһәннәмгә. Аллаһ Тәгалә әйтә, зато безнең яктан бар ди. Сине, ягъни синең изгелең бар дип әйттеләр. Бу аптырады, нинди изгелек микән минем бар? Бер кыягаз алып килерләр. Шушы кыязда лә илаха иллаллах язылган була. И ул сорый, а что это по отношению минем гөнаһлар белән дип әйтә инде. Куялар үлчәүгә гөнаһларын, куялар лә илаха иллаллахның үлчәүне икенче ягына. Лә илаха иллаллах шушы гөнаһларын баса. И шушы хәдистә әйтелгән лә илаха иллаллахның бер нәрсә дә баса алмый дигән. Күрәсең, ул дөньяда яшәгәндә чын күңелдән, ихлас күңелдән лә илаха иллаллахны әйткән булган. И шул сәбәпле Аллаһ Тәгалә аның гөнаһларын кичергән. Шуның өчен кешегә төртеп әйтергә ярамый, син бик күп гөнаһлы, Аллаһ Тәгалә сине гафу итмәс дип. Без аны без алай дип әйтергә хакыбыз юк. Но үзебез гөнаһлардан без сакланырга тиеш. Үзебез без гөнаһлардан сакланырга тиеш. Да, Аллаһ Тәгалә газапларга мөмкин шушы гөнаһлар аркылы дөньяда да, кабергә кергәч тә, кыямәт көнендә дә. Но лучше всего Аллаһ Тәгалә безне газапламасын өчен яхшырак булыр. Моның өчен нәрсә эшләргә кирәк? Моның өчен инде гөнаһ кылмаска кирәк, тырышырга кирәк. Моның өчен инде күп итеп изгелек кылырга кирәк. Хәдисләр килә, Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу ике намаз арасында кешенең гөнаһлары кичерелә дип килә. Ике Рамазан арасында кешенең гөнаһлары кичерелә. Ике җомга арасында кешенең гөнаһлары кичерелә дип килә. И зур гөнаһлардан башка дип килә инде шушы хәдистә, кечкенә гөнаһлар кичерелеп бара безнең иншалла шушы намазлар белән, уразалар белән, аннары садака бирү белән, изгелекләребез белән иншалла. И күбрәк изгелек кылган саен безнең гөнаһларыбыз кичерелә иншалла. И аннары Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу хәдисендә килә, әгәр дә берәр нинди начарлык эшләдегез икән ди, аның артыннан яхшылык эшләп куегыз ди. И менә шушы яхшылык ди, шушы гөнаһны сөртәр ди. Кайбер кешеләр, мәсәлән, дингә басалар, уже өлкән яшьтә, Менә хәтта теге бер авылда бер апа сорады миңа тәүбә бар микән дип. Ягъни мин анда сөйләгән идем, теге абортлар буенча сөйләгән идем. Ул күрәсең, аборт ясаган булган инде яшь вакытында. Бик каты үкенде инде. Мин Аллаһ Тәгалә гафу итәр микән ди, шул гөнаһлар кылдым микән ди. Коръәндә аят бар. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә әйтә, туры юлга кеше баса икән, Аллаһның юлына. Аллаһ Тәгалә не только гөнаһларны гафу итә, әле гөнаһларны савапка әйләндерәм ди. Бу Аллаһ Тәгаләнең рәхимлелеге, бу Аллаһ Тәгаләнең шәфкатьлелеге безгә, бу Аллаһ Тәгаләнең юмартлыгы безгә. Аллаһ Тәгалә гадел, гөнаһ кылганга бер гөнаһка бер, ягъни бер начарлыкка бер гөнаһ яза. Ә мәсәлән, изгелеккә ул гадел генә түгел, ул монда күрсәтә үзенең теге юмартлылыгын. Бер гына изгелеккә ун савап алып, 700 һәм һәм аннан да күбрәк дип килә. Субханаллах бихамд, субханаллах бихамд, әшһәду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.